Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. Вахитов проспектында да юлларны яңарту эшләре старт алды. Проекттан инде эшләр каралган. Кандидатлар арасында кызлар да бар. Бүген бөтен Россия ярминкәсендә контракт буенча хәрби хезмәткә сайлып алу буенча беренче тапкыр мобиль пунктлар ачылды. Горкоммунхоз җәмәгать транспорты пассажирларын йөртү белән шөгыльләнәчәк. Шимбә көнне 15 апрельдә муниципаль предприятие 22 һәм 26 маршрутларга нифазлар чыгарачак. Сүз 2021 елда сатып алынган зур автобуслар турында бара. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов сөйләде. Особое внимание при этом будем уделять регулярности маршрута, количеству подвижного состава на маршруте, ну и, конечно же, времени работы на маршрутах. Для этого нами набран новый персонал. Это водители, механики, слесари, диспетчеры, административно-управленческий персонал. Зур сыйдырышлы 24 яңа автобуска килгәндә, алар шулай Горкоммунхоз балансына күчәчәк. Өстәмә рәвештә башкарма комитет федераль программада катнашу өчен гаризалар җибәрде. Аның буенча 2023 елда 50 зур сыйдырышлы автобус сатып алу көтелә. Тагын 50 берәмлек техниканы 2024 елда сатып алу планлаштырыла. Әгәр сезнең дә бер читырган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номер буенча көтеп калабыз. Йорчолыда юлларны капиталь ремонтлауда башланды. Вахитов проспектында да юлларны яңарту эшләре старт алды. Эшләрне башкаруга Татарстан бюджетыннан акча бүлеп бирелгән. Проектта нинди эшләр каралуы турында тулырак безнең сюжетта. Вахитов проспектында эш башланды, ләкин әлегә төзүчеләр асфальтның өске катламын гына кискән. Кайбер кисәкләр юл кырыенда ята. Бу чаллы халкында ризасызлык тудыра. Юлны яңарту буенча аларның фикерләре төрле. Мәсәлән, кайберәүләр капиталь ремонт кирәк булмаган дип саный. Крайне негативно к этому отношусь. Лучше бы не отремонтировали дорогу, которая ведет на Садово-Прибрежный. Вот. А здесь ремонтировать каждый год какой смысл? Нормальный асфальт лежал здесь. Әмінә автомобильчеләр Вахитов проспектының йөрү өлешендә чокырлар күп булуын билгеләп үтә. Шуңа күрә капиталь ремонт бик кирәк ди чаллылар. Все автолюбители, которые попадают в эти ямы, естественно, им всем не нравится это. А так как я на работу туда езжу очень часто, приходится постоянно ехать либо очень медленно, либо объезжать все это, что не нравится остальным водителям тоже, когда ты на их полосу начинаешь заезжать. Да, ям было много, и приходилось объезжать. Где-то 40 километров в час ехать. Молодцы. Стараются, все равно делают. Я вот 8 лет езжу, дороги уже обновились капитально. Особенно где я езжу. Юл өлешен ремонтлаудан тыш җәяүлеләр тротуарын төзекләндерү, яңа яктырту баганалары, металл кыймалар һәм юл билгеләре урнаштыру, гидроизоляция, җир асты юлларын һәм трамвай юлларын ремонтлау каралган. Төзүчеләр юлларга билгеләр куячаклар һәм 6-нчы автобус павильоны урнаштырачаклар. Контракт буенча барлык эшләр агымдагы елның октябрь ахырына кадәр тәмамланырга тиеш. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген бөтен Россия ярминкәсендә контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу буенча беренче тапкыр мобиль пунктлар ачылды. Теләге булган һәркем җентекле консультация ала, сораулар бирә, кабул итү кагыйдәләре турында белә алды. Шунысы кызыклы, потенциаль кандидатлар арасында кызлар да булган. Ни өчен алар хезмәт итәргә телиләр? Бу турыда алдагы материалда сөйләрбез. Ел сайын хәрби хезмәткәр хисабына 450 мең сум акча килә. 3 ел дәвамында акча җыела. Аннары аңа фатир сатып алу өчен акча алу турында рапорт язарга кирәк. Өстенлекләр бу гына түгел. Югары сыйныф укучылары билгеләп үткәнчә, ватанны саклау зур дәрәҗә һәм бик тә абруйлы санала. Минем әти дә, бабай да, икесе дә армиядә булдылар, һәм мин алар шикелле армиядә буласы килә. Мин үземнең дәүләтемнең зур патриот һәм мин үземнең дәүләтемә булышасым килә һәм аны якласым килә. Егетләр белән бер раттан кызлар да контракт буенча хезмәт итү мөмкинлеге белән кызыксыналар. Әлбәттә, алар өчен һөнәр сайлау мөмкинлеге зур түгел. Хәрби шәфкать туташлары һәм элемтәчеләр. Мы учим предупреждать, спасать и помогать. В такое нелегкое время очень хотелось бы, не исключая такой возможности, пойти служить по контракту, по узкой специальности, например, в медицину, для того, чтобы помогать нашим солдатам. Мало ли, кто знает, вдруг что? Вдруг так
отучишься и пойдешь. Все-таки защищать свою родину – это большая честь. 52-015 хәрби стратегия корал оборонасы һәм сак белән шөгыльләнә. Хәзерге вакытта анда элемтәчеләр, сак хезмәтендә техник чаралар белгечләре, хәрби медиклар һәм шоферларга ихтыяҗ бар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Ленар Султанов, Яныклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан айының 24-нче көне сәхәр ашауны төнге 2 тулырга 4 минут кала тәмамларга кирәк. Ифтар вакыты 18 сәгать 36 минутта. Исегезгә төшерәбез, Гаит бәйрәме 21 апрельдә. Гаит намазы укылганчы фитр садакасы инде бирелергә тиеш. Быел аның минималь күләме 150 сум. Әгәр алданрак Рамазан ае эчендә бирелсә дә гөнаһ юк. Курткалар, ветровкалар, плащлар, хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен киемнәрнең зур сайлау мөмкинлеге. Иң мөһиме, барысы да бер урында һәм арзан бәяләрдән Сибиряк кибетендә. Ачылыш хөрмәтенә күңелле сюрпризлар да көтелә. Вакытны сузмыйча серләрне ачы кибет ачылу хөрмәтенә Сибиряк үз киемнәре кибете барлык сатып алучылар өчен күңелле бонус әзерләгән. В нашем магазине представлено более 3000 моделей, куртки, ветровки, плащи и пальто. Все фабричного качества и по доступным ценам. А самое главное, в честь открытия магазина весь апрель проходит акция «Купи одну и получи вторую» совершенно бесплатно. Тагын 42-дән 72-гә кадәр киң үлчәмләре барысында бер урында Сибиряк кибетендә табарга мөмкин. Якты яшьләрчәдән алып классик һәм яшьлекле модельләргә кадәр курткалар, ветровкалар, плащлар һәм пальтолар. Бүген бу кибеттә келдем дә, менә куртка таптым, үземә тисе дә ашый, үземә размеры да туры келде. Бик яхшы магазин. Монда плащлар, курткалар бик матурлар. Мин үземә матурны эзләп таптым. Берсен алсаң, икенчесен бүләккә бирәләр. Бу эштә тәҗрибәле консультантлар ярдәм итәчәк. Алар нинди модельләр фигурның өстенлекләрен күрсәтәчәген әйтәчәк. Җиңел, уңайлы үз киемнәре сезне теләсә кайсы сезонда җылытып торачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 17 по 22 апреля. ТЦ Грин, первый этаж, остановка Глобус. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Продсклад Победа. Персики консервированные Сандропс 159,90. Манго дольки в сиропе 89,90. Все нужное по низким ценам.